Исәнмесез, җырым-моң сөючеләр. Сезне чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы сәламли. Сезгә ямьле кыш аенда күтәренке кәефләр теләп, студиябызга килгән җылы эчтәлекле тәбрикләү хатларына күчәбез. Иң тәүге котлау хатыбыз Юлдаш авылына юл тота. Кирәк түгел алтын көмеше дә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып, өйгә кайтып кергәч, каршы алу өчен әти, әни бар дигән матур шигъри юллар белән котлыйсыбыз килә. Юлдаш авылында игелекле гомер кичерүче, безнең өчен җир йөзендәге иң кадерле кешеләребез. Әниебез, нәнәебез Зөлфия Әгъмәлдин кызы һәм әтиебез, карт әтиебез Халид Газизҗан улы Насретдиновларны кулга-кул тотынышып, бергә яшәүләренә 40 ел тулы уңайыннан Рубин туйлары белән. Безнең кадерләребезнең тормыш юллары сокланып сөйләрлек, узган хезмәт еллары күпләр өчен үрнәк булырлык. Әтиебез Юлдаш авылының асыл егете, әниебез ямьле Йонны авылы Сылуы. Кадерләребез яшьлекләренең чәчкә аткан чагында бөтен дөнья ап-ак карга капланган, сафлыкка төренгән илаһи мизгелдә 12 декабрьдә чәчләрен чәчкә бәйләп гаилә корып, бер сукмактан атлый башлыйлар. Мәхәббәт, сабырлык, ихтирам белән чорналган бәхет йомгагы әти-әниебезне Рубин туйга кадәр алып килде. Икесенең дә гомерләре тынгысыз, намуслы, фидакар хезмәттә үтте. Әтиебез туган авылындагы хуҗалыкта звено башлыгы, ферма мөдире, бригадир кебек җаваплы эшләр башкарды. Әниебез бар гомерен сәүдә системасына багышлады. Икесе дә эшләрендә алыштыргысыз хезмәткәрләр булдылар. Авылдашларының ихтирамын, хөрмәтен яуладылар. Мәхәббәт җимешләренә безгә ике кызларына, Айгөл белән Айсылуга гомер бүләк итеп, безне җил давыллардан саклап, яклап, дөрес тәрбия биреп, зур тормышка чыгардылар. Безгә һәр вакыт ярдәмләшеп, төпле киңәшләрен биреп, 5 оныклары өчен җан атып яшиләр алар. Без, балалары, кияүләре, оныклары аларга 1000 рәхмәтлебез. Ходай үзегезне ярдәменнән, рәхмәтеннән ташламасын, кадерле кешеләребез. Әти-әниебез тормышта бик тынгысыз кешеләр. Алар бер кайчан да эшсез тормый һәм тора да алмыйлар. Әткәйнең төп нигезен матур итеп саклап, күпләп мал-туарын, кош-кортын асрап, бакчасында молдан җиләк җимешләрен, яшелчәләрен үстереп, умарталар тотып, җитешлектә, муллыкта, барлыкта гөрләтеп дөнья көтәләр. Аллага шөкер. Менә шулай туган һәр бер көннең кадерен белеп, тормыштан ям, хезмәттән тәм табып, яшиләр безнең сөекле кешеләребез. Күз нурларыбызга бүгенге бәйрәм тантанасында нинди генә мактау сүзләре, нинди генә рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Без бик бәхетле. Кайтып кергәндә тәрәзәләрдә утлар янганга, әти-әниебез тигез булгач, йөгереп чыгып каршы алганга, киткән чакта озатып калганга. Киләчәктә ныклы сәламәтлек белән, тыныч, имин көннәрдә пар канатларыгызны тигез кагып, безне һәр чак шулай сөендереп, терәгебез, таянычыбыз булып яшәгез. Сезнең тормышыгыз безгә үрнәк. Йөрәктә сез кичен, иртәсен. Сезгә насыйп булган бәхет, шатлык, яхшы көннәр мәңге бетмәсен. Тормыш дилбегәсен ныклы тотып, гомер буе бергә барыгыз.
Шексіз қуанышлар келсін сізге, көтеріңкі болсын көңілігіз. Ең изге тілеклер белән сезне үзелеп яратучы һәм хөрмәт итүче кызларыгыз Айгөл, Айсылу, кияүләрегез Илнур, Тимур, оныкларыгыз Тимур, Тахир, Әмил, Әминә һәм Мәликә. Хөрмәтле Зөлфия Әгмәлтин кызы һәм Халид Газизҗан улы Насретдиновлар. Рубин туйларыгыз котлы булсын. Алтын, бриллиант туйларыгызда зур бәхетләр, исәнлек, иминлек белән кадерле кешеләрегез белән бергә каршы алырга язсын. Җыр бүләгебезне кабул итеп алыгыз. Bulsam